Allahu Akbar, Allahu Akbar. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'alaның jannatin, әжір савапларын, рахмат бәрәкәтен үміт етіп, шушы урынға жиылған мұхтарам мұсылман қардашларым, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'alaның сәлемі, рахматы һәм бәрәкәтләре булсайды һәр баршаларыбызға. Инде Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala һәр барша мақтауларға, улуғлауларға, хәмид сәнәләргә лайыклы зат, шушы көннәре безне мүбәрәк кылса иде. Һәм безгә ислам динен, безгә дөрес яшәү рәвешен, әдәп, әхлак үрнәкләрен, безгә ислам динен, безгә зур ниъмәт булган Куръанны җиткергән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга чын күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез булса иде саллаллаху алейхи ва саллам. Инде мөхтәрәм мөселман кардашларым, Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala bizga peygamberni 1400 yıl элек җибәрде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям безне динебезгә өйрәтеп калдырды. Шуңа да безгә инде диннән шушы нәрсәдер ясау һәм нәрсәдер уйлап чыгару кирәкми, шулай бит. Без пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям ничек әйтеп калдырган булса, ничек өйрәтеп калдырган булса, шушы гамәлләр белән үзебезнең шушы иманыбызны куәтләп, ибадәтләребезне кылабыз. Һәм җәмәгать, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямнан мәшһүр бер хадис бар. Шушы хадис инде бөтен җирлеккә, бөтен ислам дөньясына мәгълүм булган хадис, бу Җәбраил хадисе. Һәм бу хадистә инде Җәбраил алейхиссалам кеше кыяфәтендә мусламаннар янына килеп, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям заманында сахабалар янына килеп, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşına tizgetiz oturup nerseler soruy? Soruy. Akhbirni anil İslam, yani İslam turunda mina haber bir. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıp bire. Şolay yok, akhbirni anil iman, haber bir mina iman turunda. Ey Resulullah deyip, eyte hem üzü nerse diye? Dürüst eyttin diye böyle yanadan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin cevabın nişli qavattan indi аңа шушы дөрес әйттең дип шушы сүзләр белән аны тәкрарлый, ягъни дөрес әйттең дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә инде шушы сүзләрне әйтә һәм сахабалар даптырыйлар. Һәм нәрсә? Өченчесе әхбирни анил ихсан ди. Ихсан турында хәбәр бир. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы ихсан турында сораганда فإن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Әгәр дә син гамәл гыйбадәт кылсаң, намазыңны укысаң, уразаңны тотсаң, һәм башка гыйбадәтләрне кылсаң, Аллаһ Тәгаләне күреп торам дип кыл. Ягъни Аллаһ Тәгалә ул синең каршыңда. Менә син аны күреп торасың. Эштә бит без беребез дә, әгәр дә хуҗа янда басып торса, шулай бит, яманлыклар, начарлыклар эшләмибез, иң яхшы эшче булырга тырышабыз, шулай бит. Иң яхшы хезмәтебезне куябыз. Монда да нәрсә? Әгәр дә син Аллаһ Тәгалә менә ул мине күреп тора дисәң,
Демәк, ничек кыласың гамәлеңне? Аны инде син 100, 110, 200% яхшы итеп эшләргә тырышасың. Әгәр дә моны булдыра алмыйсың икән, әгәр дә гамәл гыйбадәтеңне булай кыла алмыйсың икән, тырыш. Тырыш нәрсә эшләргә? Ул сине күреп тора дип. Менә ул сине күреп тора. Аллаһ Тәгалә сине күреп тора һәм гамәлеңне кылганда күңелеңдә шушы хисең булсын. Шушы хис белән гамәлеңне кыл. Әгәр дә хуҗаң сине күреп тора. Ләкин безгә инде хәзер ерак китәргә кирәкми, шулай бит. Эш урыннарында да, хәтта мәчетләребездә дә хәзер нәрсә? Видео күзәтү бар, шулай бит. Һәм без һәрберебез белеп торабыз. Без аларны күрмәсәк тә безне күреп торалар. Менә шушындый хис тудырырга Аллаһ Тәгалә безне күреп тора. Әгәр дә безнең, мәсәлән, видеокамера бар икән, biz инде анда кыек-мыек эшләрне эшләмибез. Һәм менә монда да нәрсә дип пәйгамбәребез? Аллаһ Тәгалә сине күреп тора. Аллаһ Тәгалә каршында гамәлеңне кылганда, ул сине күреп тора дигән. Һәм ишеңнән һәр вакыт нәрсә булсын? Менә Аллаһ мине күрә. Аллаһ мине күрә һәм мин гамәлемне дөрес итеп эшлим. Бернинди шубхатсыз, бернинди кимчелексез кылырга тырышам. Кайда гына булсак та, нинди генә гамәл булса да, нәрсә генә эшләсәк тә, Аллаһ Тәгалә безне күреп тора. Һәм менә шушы халат җәмәгать инде безгә үзебезгә кадәр яшәгән безнең хәзрәтләребез, безнең хөрмәтле ишаннарыбыз, шушы җирлегебездә яшәгән безнең галимнәребездән килгән шушы гамәл, ягъни безнең җирлектә, безнең Татарстаныбызда бөек галимнәр яшәгән. Шушы галимнәребез безгә ислам динен матур итеп, яхшы китапларда аңлатып калдырганнар. Һәм алар һәрберсе шушы ихсан гамәленнән, шушыңа, ягъни ихсан гамәленә ирешергә тырышканнар. Һәм Аллаһ Тәгалә, ягъни аларны күреп тора, һәм алар Аллаһ Тәгаләне күреп тора дип гамәл кылганнар. Бу безнең халкыбызга, бу безнең җирлегебезгә хас, безнең галимнәребез шушындый зур дәрәҗәле кешеләр булды. Һәм инде безнең җирлегебездә яшәгән ишаннар, хәзрәтләр, мәхәлләләрдә, мәдрәсәләр, мәчетләр, кайсын гына алсак та җәмәгать, бездә дин көчле иде. Һәм менә хәзерге көндә безгә Аллаһ Тәгалә шушы дин иреге бирде. Һәм без шушы җирлектә, шушы ихсан дигән гамәлне, шушы ихсанны инде исламны булдырырга тырышабыз, иманны булдырырга тырышабыз һәм ихсанны булдырырга тырышабыз. Шуңа да һәрберегезгә мөрәҗәгать шундый. Нинди генә гамәл, нинди генә гыйбадәт кылсак та, әйдәгез күңелгә карыйк. Күңелләребезгә карыйк. Күңелләребез Аллаһтан куркамы? Кеше күрмәсә, яманлыкка кирип китәбезме? Әллә инде кеше күрмәсә дә барбер изгелегебездә калабызмы? Менә мин бардым, бәндәләр янында яхшы булып күрендем, алар янына киткәч, нәрсә эшләсәм дә ярый. Шундыймы күңелебез? Нинди безнең күңелебез? Безнең монда ихсаныбыз ни дәрәҗәдә? Безнең монда иманыбыз ни дәрәҗәдә? Шушыңа игътибар итик. Чөнки Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Qur'ani Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash-shaytonir rajim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Шәмс surasining 9-10 oyatında Alloh Taala janın paqlagan бәхеткә ирешәчәк. Күңелен кир каплаган кеше әлбәттә хәтәр зыян күрәчәк ди. Әгәр дә күңелләребезне паклый алсак, күңелләребезне яманнан, начардан, яман уйлардан, яман гамәлләрдән, начарлыктан, зулымнан әгәр дә чист тарта алсак, нәрсәгә ирешер диде Раббыбыз? Бәхеткә ирешәчәкбез ди. Әгәр дә кем шушы күңелен инде урамнан кирип, ислам диненә кирип, ислам динен кабул итеп, намаз гыйбадәтләр укып, күңелен чист тарта алмый икән, җәмәгать, ул бәхеткә ирешә аламы? Ул кеше әлбәттә бәхеткә ирешә алмый. Чөнки моны кем әйтте? Раббыбыз Аллаһ әйтте. Шуңа күрә әйдәгез, мәчетләргә килдек икән, гамәлләр кылабыз икән, шушында күңелләребезгә карыйк. Күңелләрне чист тартыйк, паклыйк. Чөнки безгә кадәр яшәгән безнең кавымнарыбыз, безнең әби бабаларыбыз, безнең хәзрәтләребез, безнең хөрмәтле галимнәребез, алар һәрберсе дә шушы дәрәҗәгә омтылды һәм алар күбесе бу дәрәҗәгә иреште. Һәм алар күбесе ихсан белән гамәл гыйбадәтләрен кылды. Шуңа күрә беребез дә читтә тормыйк һәм әйтмик, бармак белән төртмик. Менә ул хәзрәт кенә эшләсен шулай. Менә ул хәзрәт кенә, ул гына түбәтәй киеп бирсен, чөнки хәзрәт түбәтәй кияргә тиеш. Менә хәзрәт кенә чалма чапан киеп бирсен, ул гына тиеш дип түгел, юк. Без һәрберебез Аллаһ каршында тигез, һәрберебез Аллаһ каршында дәрәҗәләргә күтәрелергә, һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә мөмкинлек биргән. Шуңа да менә бу нәрсәне инде без читкә җибәрмик.
Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala chunki bizga Qur'oni Karimda bulay deydi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yawma la yanfa'u malu wa la banun illa man atalloha biqalbin salim." Alloh taolo sizni tashqi qiyofatingiz ham moddiy boylig'ingiz bo'yicha bayalamasdi. Rabbimiz Alloh bizni tashqi qiyofatimiz ham moddiy boylig'imiz bilan bayalamas. Motor kiyim kiyabizmi biz? Zotli yurtlarda turabizmi biz? Yaxshi mashinalarda yuribizmi? Alloh taolo bizni buning bilan bayalamay, narsa bilan bayali. İlla man atalloha biqalbin salim de, u sizning ko'ngillaringizga ham qilgan amallaringizga qaray. Ko'ngillaribizga qaray Rabbimiz. Qilgan amallarimizga qaray. Nindi bizning amallarimiz, nindi bizning qilgan ishlarimiz o'zibizgina bo'lganda, kishilar yonida bo'lganda, bandalar qarshında, boylar yonida nishik, faqirlar, miskinlar qarshında nindi amallar qilamiz? Alloh taolo qayda qaray? Ko'ngilga qaray. Ham nindi niyat bilan qilamiz. Nindi niyat bilan qilamiz biz bu amallarimizni? U niyatimiz bizning to'g'rimi? Alla endi niyatimizda baribir nindidir shik bormi? Mana bunda endi jamoat Rabbimiz Alloh bizning ko'ngillarimizga qaray. Ham Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir hadis sharifida ayta: "Biligiz deydi, biligiz shuni, kishi tanida bir it kisagi bor. Bir it kisagi, agarda shu it kisagi salomat bo'lsa, kishining butun tani nindi bo'ladi? Salomat bo'ladi. Agarda shu it kisagi og'ru bo'lsa, yoki pishiroq bo'lsa, demak uning butun tani og'ru ham butun tani pishiroq. Bu it kisagi kishining qalbi. Shunga ko'ra jamoat, aydagiz, ko'ngillarimizni, o'zimizning suyukli Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam nechik o'rgatib qoldirdi? Shunga boriq. Ham bizning g'olimlarimiz, bizning jirligimizda Abu Hanifa mazhabida nindi miros qoldirdilar, nindi zo'r ilmlar qoldirdilar. Aydagiz, shuni o'rganirga umtilik. Bugun ertaga deb kechiktirmaylik. Hozir boshlaylik. Shu ilmni olaylik. Shu o'zimizning hazratlarimizning, o'zimizning ishonlarimizning, o'zimizning g'olimlarimizning mirosin o'zimizning turmushimizda bo'ldirishga oshiqik. Barakallahu lana va lakum fil Qur'anil azim va nafa'na va iyyakum bil ayati va zikril hakim innahu huval ghafurur rahim al jawadul karim was sami'ud du'a.